Сайысқан дәрісләре 2. Исәнмесез, балалар? Күрәм, сез җыелып та беткәнсез. Сез мәктәпкә төрле юл белән барасыз. Кемдер җәяү генә, кемдер автобус белән троллейбуста, кем трамвайда, кемдер ишәктә. Ә сез юл аша чыгу кагыйдәләрен беләсезме? Автобус белән троллейбусны артыннан урап чыгалар. Трамвайны алдыннан чыгарга кирәк. Бу кагыйдәләр якынлашып килгән транспортны үткәреп җибәрү. Фаҗигаләрдән саклау өчен кирәк. Ә ишәкне ничек урарга? Ишәкне? Ишәк артыннан тибешә, алдан тешләшә. Шуның өчен аны алдан да арттан да урарга була. Тик якыннан түгел. Аңладыгызмы, балалар? Яңа очрашуларга кадәр.